Баш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле кис республика. Хәлдәр шул тиклем яхшы, сөнки май байрамдары шул тиклем якын, хатта кисә генә кикерү күп иткән коштар бүген безнең шешлек өчен әзер ята. Безнең илдә генә хезмәт байрамын ярты ай ял итеп билдәләйдер. Ә бүген без сезгә хезмәт итеп, бәләкәй генә сезгә байрам оештырырга булдык. Бәләкәй сакта иң югары осталык өлгеһе ул велосипедты кулһыз йөртү. Сак кына өлкәнрәк сакта иң югары осталык ул машинаны башһыз йөртү. Хәзер Ямил һезгә шул осталыкның бер өлгеһен күрсәтәчәк. Карайык. Кузгалдык. Әйдә, оста. Хәерле сәфәрдә, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, без барыһын да аңлайбыз. Был адна башында Украинала Россия яңалыкларының төп геройдарының бере һайланды. Әмма без Украиналагы хәлләрдән бераз арындырып, дөньяда булган башка хәбәрләр белән таныштырырга булдык. Газиз, нигә еламайһың? Илагым килмәй. Ир-егетләр еламай. Һинең тормыш мәгънәһе тиздән юкка сыгасак. Бына һиңәме. Сәлпәрәмә киләсе. Покемондар күптән юкка сыкты түгелме? Юк, покемондар хакында һүз түгел. Һәм Газиз улар менән кызыкканганмы юкмы, уныһын да белмәйбез. Кызыккан. Әмма бына Инстаграмда тиздән лайктарның юкка сыгу ихтимал, уларның модаһы үткән. Ә мин бит лайктар йыймайм. Мин бит оста гына кардиолог кебекмен. Ягъни кешеләр миңа йөрәктәрен үзләре ышанып ихлас тапшыра. Йыртып бастым күкрәгемде, йолкып алдым йөрәгемде. Безнең якта лайктар урынына металлолом ия торгайнылар. Металлолом өлкәһендә безнең яктарда хатта накрутка эшләй торганнар, ул металлды ферманан һәм гараждан урлап. Кем иң күп металлолом ия, шул иң текәе һәм байы. Лайктар кебек инде шул. Әлбиттә, без бер нимәгә лә сакырмайбыз, әмма теге сәүҙең Инстаграмына яҙылығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ һәм әлбиттә, йөрәктән сыҡҡан йылы һүҙҙәрегеҙҙе, комментарийҙарығыҙҙы ҡалдырығыҙ. Инстаграмда етештереүселәр өсөн лайктың мәғәнәһе бөтһә лә, һеҙҙең лайктарҙың мәғәнәһе әле беҙҙең өсөн баһалап бөткөһөҙ. Әле генә беҙ менә парк янында үтеп барабыҙ. Ә бына Башҡортостанда талпан ҡаҙатҡан кешеләр һаны арта. Тап шундай парктарда һәм урмандарда гигиена һәм эпидемиология үҙәге тип атала. Ул хәбәр итеүенсә, республикала 120 кеше дауаханаларға мөрәжәғәт иткән талпандар менән республика ҡала һәм ауылдарында 4000 гектар ер махсус ағыу менән эшкәртеләсәк. Бик мөһим яңылык. Егеттәр, әйҙәгеҙ, беҙ дә был мөһим яңылыҡҡа ниндәйҙер үҙ өлөшөбөҙҙө индерәйек, тамашасыларға кәңәш бирәйек. Мәҫәлән, талпандарҙы тәндең ҡайһы урындарында эҙләргә кәрәк? Ҡул етмәгән һәм йомшаҡ урындарҙа. Менә талпанды тотор өсөн талпан кеүек уйларға кәрәк. Уйлап ҡарайым әле. Әгәр ҙә мин ер йөҙөндә иң ҡомһоҙ йән эйәһе булһам, мин ҡайҙа ҡаҙалыр инем? Юғарыраҡ? Берәй министрлыҡҡа. Муйынға! Ярай. Хөрмәтле дуҫтар, талпандарҙан һаҡланығыҙ. Талпандарҙан һаҡланыр өсөн, әйҙә диванда ултырып, беҙҙе ҡарағыҙ. Киләһе яңылыҡ беҙгә Американан килгән. Американың Флорида штатында йәшәүсе 80 йәшлек бер фермер. Бына минең кеүек ҡоралһыҙ ҡулдары менән 2 метрлыҡ крокодилды арҡанға ураған һәм махсус хеҙмәттәргә тапшырған. Ни өсөн шулай килеп сыҡҡан? Крокодил уның хужалығына ингән. Эттәр иһә был ҡартты уятҡан, ҡарт иһә йүгереп сығып, крокодил менән көрәшергә тотонған һәм еңгән. 2 йәшлек ҡарт. Уйлап ҡараһаң, был хәлдең тасуирламаһы ябай ғына поликлиникаға сиратҡа оҡшаған. Иртә һайын бындай алыштарҙы күрергә була был поликлиникала. Был яңылыҡҡа тағы нимә эшләргә була? Хәҙер инде зәңгәр вертолетта бер кем дә осоп килмәй. Һәм эскимо менән дә берәү ҙә һыйламай. Әлеге ваҡытта ҡайҙалыр бер чебурашка илай. Эйе, үкереп. Ғазиз, Әү, һин бөгөнгө ҡунағыбыҙҙы беләһеңме? юҡ. Таный алырһың икән? Әйҙә бәхәсләшәбеҙ. Әйҙә. Беҙ һинең күҙеңде йомоп хәҙер ҡунаҡ артына алып барып ҡуябыҙ, ә һин уны таныясаҡһың. Ғәҙәттә миңә әсәйем бындай авантюраларға ризалашмаҫҡа ҡушты бер ҡасанда. Әммә егеттәр, мин һеҙгә ышанам, шуға күрә, әйҙә. Мин таныр тип уйлайым. Уны бөтәһе лә таныясаҡ. Тыр тип ышанабыҙ. Әйҙәгеҙ.
Та. Әзерһеңме? Әйе. Айтып көрсең оқыдыңмы? Сыналаңды айттыңмы? Әйдә. 1, 2, 3. Адам. Шо. Кем ат? Бик матур күренә булай. Беренчедән. Матур гына кыз деген. Оны аңлашыла, исемен атайла. Ерсем ул, бәюсеме? Ерсем ул хайырлап баратын. Хәзер булганга. Булай танымайың инде. Юк. Йөрәгемдә дулый бура. Егетләр, миндә ике вариант. Я Лана Дель Рей, я Гөлназ Асаева. Әмма безнең тапшырудың форматына һәм мәртәбәһенә Гөлназ Асаева гына тап килә дип ышанам. Сәлам Гөлназ. Кунагы булмаган ихлас, танышыгыз хөрмәтле башкалар булмагыз. Әйе, Алатайдарлык сакларга кирәк. Агымнан паркта йырлаган бармы? Бик алай вакыт юк ул паркта җырлап утырырга. Бик теләсәм дә. Мәсәлән, репетиция вакытларында я булмаһа илһамланып киткәндә, урманда, яланда, Бер кайда дуслар белән көтү көткәндә, әлбәттә җырлыйсың инде ул. Белә кирәк чакта нәмиләргә кайтып көтү көткәндә, без инде абыйлар белән, дуслар белән без күмәкләшеп көтү көтәйдек һәм анда көтү җырларга туры килә иде. Әмма шулай да мин әйтәм һәм безнең караусыз тамашачылар да шуны йөпләр иң матур йырдар картуф кадагында гына туа. Шулай. Һәм ванна булмый. Әйткәндә йырлайһыңмы ванна? Җырлаштырам, Акустика яхшы диде. Подъездда еще. Әгәр халагы кайтып инде ул. Без инде хәзер машиналар. Безнең машинаның акустиканы тикшереп карадык. Бик теләп. Тикшерәбез хәзер. Әйдә, рәхмәт. Хөрмәтле башкалар, без вакытында өлгердек. Күрәһегезме? Эвакуатор тора. Безнең машинага бер машина калган килеп Машина әйтәләр анда. Ултырдык та саптык тизрәк. Гөлназ машина нисек белән? Әйбәт. Зур. Үзеңдеке. Минеке бәләки генә. Зурга охша җитмәй әле. Нимәгә нинди маркага әйтте? Киега. Һинең яңарак кына Мәскәүдә Крокус City Hall дигән сәхнәле сыгышың булды. Нисегрәк Мәскәү тамашасы алдында сыгыш яһау яуаплыракмы безнең тамашасына караганда? Бер бәләки генә авылга барып та шулай ук эшлим, Крокус City Hallда да шулай ук эшлим. Мин бер кайчан да тамашачыны аерганым юк. Моны миңа бәләкидән әтиләрем әнием өйрәтте. Мәсәлән, авылга килеп концерт куясың, анда ярты аякка гына эшләү ул дөрес түгел. Чөнки хөрмәт булырга тиеш синең тамашачыңа. Иштәңме әлеге мәлдә безне карап утырасы инеләр. И балакаем! Молодец! Диләр. Ә үз концерт кую нияте юкмы? Крокус City түгел әйтәйек. Кремль. Гына Гүзәл Уразова. Яшем яшәле Гүзәл апага инде ул 40 яшь. Алай берсә 40 яшьтә мин дә куермын. Бәлки иртәрәк тә булыр. Мин бер кайчанда ашыкмыйм, ашыккан теге ашка пешкәнделәр бит инде. Тизрәк монда эшләп калам дип андый максатым юк, андый ният белән эшләмим. Чөнки тиз күтәрелгән йолдыз тиз сүнә дә ул. Мәскәү Кремль турында һүз кылышында урамай булдыра алмайбыз Гөлназ. Жанат проекты ни хәлдә? Жанат проекты ике әтиемнән сорарсыз. Ике әтием утыртып алдылар да, бер кайда бармыйсың. Телисең безне онытасың, туганнарыңны, андый кул куерга. Әмма Гөлназ булып каласың инде. Әмма Гөлназ булып калачаксың, Гөлназ бите булып калачаксың, Гөлназ исеме булып калачаксың дип әйттеләр дә инде. Мин әтиләрне тыңламый булдыра алмадым, әмма дә ләкин икенче продюсер белән договор төзедек. Әйткәндә һин бәләкәй сактан сәхнәгә өйрәттеләр дип үзе башлагайның. Снап та һинең дип сәхнә тәҗрибәң кайы бер өлкән ярсыларга караганда да күбрәк дип әйтергә була. Сәхнәгә сыгыр алдыннан каушау калдымы һинең? Әлбәттә, һәрбер Колондарың калтыраймы? әйе. Һәрбер чыгыш алдыннан мотлак рәвештә мин распевка эшлим. Кайда гына булмасам да дулкынлану бар. Әлбәттә, ничек кенә баналь булмасын, әмма дә ләкин бу шулай. Һин хорозларга нисектер
алдашмайынса, ихлас көңілден, қаты екен, қаты, йомшақ екен, йомшақ етіп жауап бере. Мен алдашырға тура келем, яратмайым олдашты. Алдашырға туры келе инде, әлеге моментларда бигрәк тә күп мына уку мәсьәләсендә монда да өлгерәсе килә, тегендә дә өлгерәсе килә. Укытучыларга бит инде менә шунда барам, җырлыйм дип әйтеп булмый гелгән. Алар либо җырлыйсың, либо укыйсың дип ниткәч, мен инде шуңа күрә алдашырга туры килә, кайдадыр анда справкалар алгалаштырам, кайдадыр анда икенче сәбәпләр эзләп табам. Ләкин бүтән төрле булмый. Дөрес кенә сөйләсәң, теге мен бәлки 4-нче курска җитмәсем дә. Әлбәттә инде теге алдаш кыйлыйм, әниләргә дә кай вакыт була. Мин көн-төн студияда ятырга мөмкин, әниләр бик аңламый, шуңа күрә без бит шәһәр читендә яшибез. Әниләр, син кайда, һаман студиядамы дип теге әрләшә башласалар. Юк, мен инде апаларга кайттым, инде ятам дип әйткән моментлар да бар. Чөнки ул кай вакытта иртәнге 5-тә дә, 6-да да берсендә менә Дулый буран дигән җырны без бер сутка эчендә эшләдек. Мин сагат ничә сагат 4-ләрдә кергән инде сабыйга эшләргә, кичке 4-кә. Һәм икенче көннең сагат 2-ләрдә генә бетердек. Бына шулай туа хиттар. Һәм шулай ук бөтә ердә да һин бер утырып ятаһыңмы? Юк. Айдар буе ыталап сыккан ердә дә бармы? Менә әлеге җыр өстендә без инде 16 яшьтән башлап эшлибез. Менә бүген яздырам гына. Менә съемкадан соң. Машинаны шәптенең Гөлназ акустиканы тикшереп карарга вакыт әйткәнек. Әйдәгез. Нинди җыр җырлый? Әле берәү дә ишетмәгән, бер кадәр сыкмаган йырдың Бер үҙүгүн генә. өҙөгөн башкара алаһың. Төшümdə min qışlar күрдем, берәр хәбәргә микән, яхшыга гына юрадым, әнкәмне хәлдә икән, яхшыга гына юрадым, әнкәмне Рахмет. Теге сәүдә премьера булды. Капот астындағы аттар да тәртләнеп кетті. Әйтергә кирәк, Гөлназның тауышы ла шәп, машина базан акустикаға да. Акустика әйбәт әйе. Тағы ла бер тапқыр һинең тура һүҙлегеңә туҡталғы килә. Мәсәлән, Instagram килектәрендә һинең шундай ҡаты ғына яуаптарыңды күп күрергә тура килә. Нисек биҙәнгем килә, шулай биҙәнәм. Һеҙҙән һорап та тормаҫ. Тигән күберәк һүҙләр. Юк, монда беләсезме, мин критикага бик яхшы ҡарыйм. Ул критика миңә ниндидер булса, дөрөс критика булса. Ләкин анда бит инде кайберәүләр керәләр дә, лишь бы берәр нәрсә начар итеп язырга. Үзләренең битләренә кереп карасаң, бизәнү төсле түгел, киенү төсле түгел. Шундай апалар мине нәрсә өйрәтергә мөмкиннәр. Мин аңлыйм, берәр дизайнер, берәр стилист кереп язса, мин андай кешеләргә ҡолаҡ салам. Мин гомумән нәрсә уйлыйм, шуны әйтергә өйрәнгәнмен, шуңа күрә теге кешегә ярыйм дип, кешегә оҡшайым дип тырышмайым. Һинең Instagramда яҙыусыларың кәмейме, артамы? Арта. Шулай булыуға ҡарамаҫтан. Та яңыраҡ кына 100 меңгә итте. Хәзер 104 мең булган. Без яҡынса тикшереп ҡараныҡ. Һинең Instagramға яҙыусылар һаны Выборг, Великий Устюг ҡалаларында йәшәүсе граждандарҙан күберәк хатта. Нисек һиңә интернетта шундай киң аудиторияға эйә булыу? Бәлки җырлар ашадыр, бәлки пиар ходлар ашадыр. Күбрәге минем Instagram шелтәрләрендә минем концертларыма йөрөгән тамашачылар утырмый диясем килә. Әммә башка артистларга караганда һин әллә ни артык пиар менән булышмайһың дип әйтер инем мин. 2 ел там назад булып алды ул. Әммә дә ләкин мин бу әйбер миңа кирәк түгел икәнен аңладым. Чөнки артист кеше пиар аша кешене карата алмый. Бары тик җыр моң аша гына. Тағы ла һорарға килә, 100 мең кеше яҙылыусы булыуҙың бер ыңғайығы һәм бер кире яғы. Ыңғайығы яшерен батырын түгел, рекламалар белән булашабыз бит инде. Кемдер инде моңа, ой, реклама белән булаша. Нигә булашмаска, 100 меңгә нигә кирәк ул подписчиклар миңа. Әзрәк булса да файдасы да тимәгәч. Суши ашыйсың киләме, кинәсең киләме, берәр кая барып, тагын берәр нәрсә эшлисең киләме, бизәнү төзәнү бигрәк тә отмечать итеп куясың да, зато бушка. Лишний акчаң бетмей. Кире яғы? Кире яғы. Әлләсе белмәйм. Шул әтәк-сәтәк язганнар инде. Ныҡ булдымаймы? Юҡ. Тура булды һәр ваҡыттағыса. Яҡынса һанап ҡарағаның, иҫәп алып барғаның бармы?
Бартер менен бул хала, аксалата бул хала, келим күпме болуп кете айына. Мен окша олырган ничектир кыйынсынаммысың. Мен күбрәге теге бартыр. Мен бит аны бер заман карамыйм да, нәрсә рекламировать итәм. О, окша килә иде. Әйдә, монда тегенсе, монсы. Тәкъдим итәм кешеләргә, үзем белмим, эшләп тә карамам. Мен әйтәм, Гөлназ улай булмый. Син бит ниндидер җаваплылык тотасың ул әйбер өчен. Шуңа күрә хәзер русча әйткәндә фильтровать итәм. Һиңә язылган кешеләрнең язган буш хәбәрләренә килгәндә һәм шул теманы дәвам итеп, касан кияүгә сыгаһың дигән һорауды кемдәр ешрак бирә? Тугандармы, әллә Инстаграмдагы? Инстаграмдагы кешеләр, туганнар беләләр минем кияүгә генә Һәм бул чыкмаганны. хорау һинең үҙәккә үткән хорауларның бере әле. Үтмәде. Әле чыкмыйм дисәм, бәлки иртәгә менә шундый кешене очратырмын, чыгырмын да куермын иртәгә соңга кем белә аны. Һәм күптәр һине Элвин Грейга һәм Решат Төхвәтуллинга кодалай бит инде. Ну, диyor. Әгәр әйдә бер мәлгә генә күз алдына китереп карайык, һин Элвин Грейга кияүгә сыктың. Фамилияң Гөлназ Греева буласың. Гөлназ Грей. Бул әлбәттә шаярд түгел, бу ысынлап та һин кияүгә сагасаң. Бер заман фамилияңды үзгәртәсәк. Иреме теге принципиально булмаса, алмаштырмыйм. Тугандар турында һүз сыкканда, еш кына һиңә тәнкыйть һүзләр әйләгәме? Вокал һәләтеңә карата. Әтең идән күндә. Бөтәһенә лә охшаган йырыңда уларга нимә охшамай? Тавышка бәйле түгелдер ул. Әйе, тавышка бәйле. Кайсы бер җирдә занижать итеп аласың. Аны инде профессионаллар гына аңлый, философисыз аңлыйсыз. Занижать иткән чаклар була теге йокламаганда. Кай вакыт мелизмнарны җиткереп тә бетермим. Ну, төрле хәлләр була бит инде, төрле состояние була. Мин бер кашан да әтәң идән вот шәп җырладың, кызым, молодец дигән сүз ишеткән булмады. Никогда. Ике атайыңдан да. Ике атайымнан да. Нык әйбәт җырласам да, ярап тора инде шунда. Имсе. Ярап тора дигән сүз булса, аха, әйбәт җырлаганмын әйт. Гөлназ, без һәрбер кунакка һынау әзерләйбез. Һораудар шәлкеме? Һәрбер һорауга 5 секунд эчендә җавап бирергә кирәк. Әллә инде умный булмасын, ярамы, мен умный түгел. Без үзебез дә әллә ни актылы кеше түгелбез. Шул һораударда шул кимәлдәге. Гөлназ, беренче һорау милән. Өс сит ил йырсыһын ата. 1. Бейонсе, Бачелли и Дүрт. Хворостовский. Блин, Хворостовский безнеке. Мен Хворостовскийны үлеп яратам шуңа. Тагыла кемдәрде үлеп яратаһың? Бына үзебезнең Үзебезнең- Хворостовский. Ани Лоракны яратам, үлеп. Тони Брэкстон, Лариса Долинаны мен күні түні тыңларға магу. Пугачева, Киркоров, Чумаков. Үзебезнең татар башкорт эстрадасын әйтәсезме? Әйе. Татар башкорт эстрадасынан Зәйнәп апаны яратам. Үзебезнең җырчылардан бөтенесен дә яратам. Һинең йорт хайвандарың бармы? Гөлназ? Юк, әтигә сюрприз эшлим дип аның туган көненә. Бәләкәй генә песе алдым да, шуннан бу бешеный кебек әллә монда әллә тегендә сикереп йөрде дә, виш бөтен җирдә ак ниләре, җеннәре, шуңа күрә без решили инде итеп бирергә. Юк, мен низик кенә яратам да артист халкына безәй тоту, безәй карау авырга тора Ответственность, иде. җаваплылык бөтен дә ул бар. Гастрольгә йөртеп йөрергә. Мен һинәме? Мен Шулай яртып гына йөрергә әйтмә. җыенган аны бу. Мама әйтә, бала карыйм, мамын тәпсәй карыйм, атаңны карыйм дип. Гөлназ, һин кайһы өс калала бер касан да концерт куймаясаксың? 1, Языкова, 2, 3, бөтен җирдә дә куячакмын мин. 5. Языковда куймаячакмын. Нигә? Языковда мин тудым. Ул минем туган җирем. Әмма дә ләкин мин анда бер кашан да бүтән концерт куймаячакмын. Һинең һавыткыста һәр вакыт булган 3 ризык төре. 1, Творог, Ике. сөт, йогурт. 3, 4, 5. Һин шуның менән генә янафрайһыңмы? Мин кайчан вакыт бөтенләй бер нәрсә ашамаска мөмкин. Ә булай һайда һайланмай. Юк. Итен дә ашайһың, Бөтен нәрсә, особенно итен. Шпротын да хәтта бергә кушыласың. Бөтен нәрсә ашыйм, шушкадан башка. Артабан киттек, тагы бер һорау. Һинең концертларыңда халык һәр вакыт һораган өс йыр. 1, Китә кызлар, Ике. мәтрүшкәләр, 3, булан Дүрт. баласы. 5. Хәзер шуга җавап итеп, һин үзең башкарга теләгән эсер. Өр-яңы җырлардан оныта алмайм. Буран. Юк, дулы буран түгел, арадым ул җырдан. Китә кызларының яң версиясын чыгардык инде. Һәм иртәдәгедә торам. Тимәк, тап килмәй. Халык караган йырдар белән үзең башкарга теләгән йырдар. Юк. Гөлназ, йырсы булмаң һин нинди һөнәрдә айларың? Җырчы булмасам, бернинди һөнәрдә сөйләмәсем. Бай ир табырым да өйдә бала табып ятырым.
Өсін һин үзеңде башкача күз алдына ала килтергән демәк. Юк. Минем бүтәнгә баш эшләми. Әмма без һине бүген һынап карарга теләйбез. Бәлки һинең һәләтең бардыр. Бәлки. Сауда өлкәһендә. Сатучы булырга. Әйе. Гомумән хатырга туры килә иде. Мәсәлән, Әйе, мин бәлки чакта җәй көн авылга кайтканда дус егетне аладыр инде. Шерек бәрәңгеләр сата идек без магазин төбендә. Использованный спичкаларны җыябыз да шуны сатабыз. Кеше ала әле ул. Димәк, эшкуарлык халаты һиндә бар? Бар әйе. Сату тәҗрибәһе бар? Миңа әни еще нигә укуга гел бутербродлар җибәрә иде, мин шуны виш сата идем. Үзем ошо торам, сатам. Һиндә һәләт кенә түгел, һиндә табигый талант. Әни нык тиргәшә иде шуны. Чөнки теге собраниегә чакыртканнар да сезнең кызыгыз менә шулай сата дип. Мама, син таргашма әллә балам. Акчалары юк диярләр дип. Базарга калдыра идем шулай мамлар. әйдә Гөлназ, рәхмәт. Һабан туйга? Өзенең иң зур сауда үзәкләренең берсендә хатысы булып эшләсәк хәзер. О, бик үзенчәлекле һәм бик кызык. Здравствуйте. Спасибо. На работу, да? Поработаю. Давайте с удовольствием. Мой бейджик. О, спасибо. Прикольно. Нык көткәндәр генә. Нәк популяр ярса дип алган. Рәхмәт бик зур. Так. Бейджигын тагы бирегез. Размеры ла һинеке түгелме? Минеке виш минеке тап миңа килгән. Менә эш карагыз. Килеште булып алды. Килешеп тора. Хатусылар рәтенә рәхмәт. Рәхмәт. Пойдемте. Так. Вы сегодня у нас кассир. Да. Будем работать у нас в Байраме. Так что давайте сейчас подойдем к покупателю, мы вам покажем как кассу. Заходите бейджиком. Заходите бейджиком сейчас сюда. Поднимаете сюда и начинаем работу. Первый покупатель сейчас обслужим полностью. Идемте. Гөлназ Асаева кассала. Һаумы һәгъдә пакай. Югыргыз бияққа килгез бияққа. Большие количества собираешь. Так. Все нормально. Все, срывай. Отмену делаем. Нажимай отмену. Все. Нажимай. Карту Байрам. А нету? Не хотите приобрести? Ладно, вот это еще возьмите. Берите наличные. Так, наличные. Да. Закрывай чек. И получим. Ага. Спасибо. Приходите. Приходите еще. Хөрмәтле тамашачылар, язгы неменән куркырга кирәк? Талпандардан. Талпандардан, Военкоматтан. уттан куркырга кирәк. Талпандардан, военкоматтан дөрес. Ә безнең хатып алучылар нишләптер БСТнан уттан курккан кебек курка. Шунда күрә Гөлназ Асаевага бармайдар, хатып алырга теләмәйләр нишләптер. Бәлки снапта бездән аялалардыр, шуга да ситкәрәк китеп, ситтән генә күзәтәбез. Мөгаен да Килә башланы булса кирәк. Әйе, һәм әйтергә кирәк, менә әлеге вакытта магазин кәштәләре яшен тиҙлеге менән бушай, хатта 90-нчы елдарда хәтерләтә башлады. Әйе, хәзер һавынды икегә бүлеп хатырга дип торабыз. Үзегез күзәтегез. Гөлназ калдырды. Әйбәт. Ошап китте әле калырга микән? Авырмы эш? Ну, авыррак инде булай баш эшләтергә кирәк. Баш эшләтергә кирәк. Чыктың җырладың түгел. Математика кирәк. Математика кирәк еще бу. Ну, да вещь языла, конечно. Даже минем кебекләрдә. Әйе, күз алдына килтер, улар сәгать мәсәлән 9-дан кичке 9-га тиклем бер үк урында басып торалар. Ужасно. Алла ярдәм бирсен. Мен булай булдыра алмасын. Йырлап йөрүең Әйе, хәерлерәк. чисто әлдә әзрәк тавыш бар әле. Әйткәндәй, математиканы нисә була торган? Математика гел хромайт әзер мен. Алам. Гөлназ. Химия, математика. Гөлназ. Бош каса. Кыстырып кара бәлки. О, шундай күп. Рәхмәт тегез. Гөлназ Асаеваның автографы бушлай бирелә. Здравствуйте, пакет вам нужен? Да, нужен.
Шунан Гөлназ, хатымсы булып эшләй алырмын. Юк, бер кашанда. Аллам сакласын. Нык мәшәкатьле эштер ул. Гел башны эшләтеп кенә торырга кирәк. Без хатышларга сабырлык теләйбез. Һәм бүгенгә әйбер хатуды, хәбәр хатуды йомгаклайбыз. Кире кайтарайык, эшләргә теләмәгәс. Кайтарайык. Мен хөрмәтле тамашачылар, тиздән Гөлназ Асаеваның репертуарында яңа йырдар барлыкка киләсәк. Ул йырдар Рәхмәт карта бармы? Пакет кәрәкме? Һәм Әсма апай байрамы астыстарды бармы? килтереп бездә возврат дип аталасы. Гөлназ, һин һәрбер хатып аласыңа рәхмәт сүзләрен җиткердең, тагыла килегез дип теләктәр теләнең. Без дә һиңа ошо теләктәрне юллайбыз. Рәхмәт һиңа безнең тапшырыгызны ямьләгән өчен. Тагыла кил. Алла бирсә. Үзегезгә бик зур рәхмәт һәм БСТ каналы белән бергә булыгыз. БСТ каналын карагыз. Хушлыгын. Пока.